Анкарада 14 сағат. Исәнмесез мөхтәрәм тыңлаучылар, бүген 2025 елның 11 марты, сишәмбе. Сез турдан-тур эфирда Төркия Аваз радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Безнең программа 19 метрлы кыска дулкынның 15360 кГц ешлыгыннан 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Түрксат 3А һәм Түрксат 4А ершеннәре белән 3w.trdinla.com интернет адресы аша һәм кесә телефоннарының TRT Dinla тыңла кушымтасыннан Вот С радио каналынан тапшырыла. Бүгенге чыгарылышта Коръән сүрәсе һәм татарча аңлатмасы, соңгы хәбәрләр, Татарстан хәбәрләре программасы белән буларны беләсезме язмасын тәкъдим итәрбез. Топчуыбызды Коръән Кәримнең Фуркан сүрәсенең 21-нче алып 26-нчы кадәрге аятлары белән башлыйбыз. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين ويقولون حجرا محجورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا أصحاب الجنة يومئذ خير مستقرا وأحسن مقيلا ويوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا الملك يومئذ الحق للرحمن وكان يوما على الكافرين عسيرا صدق الله العظيم. Рахман ва Рахим булган Аллаһ исме белән. Кыямәт көнендә безнең белән кавышуга иранмаганнар әйтер. Безгә фәрештәләрне илче итеп җибәргән булсаң иде, яки Раббының үзен күргән булса идек, иман китергән булыр идек дип акынырга маташырлар. Хактыр ки, алар тәкъбирләнер, хәтер азынлыкка кереп, хаттин аштылар. Җаза фәрештәләре аларга ул көнне һичбер сөйнешле хәбәр китермәс. Фәрештәләр сезнең өчен җәннәткә керү тыелган дип әйтерләр. Имансызларның мөкминнәргә кылган эшләрен юкка чыгарырбыз. Оларны тузанга әверелдереп, җилгә очырырбыз. Җәннәткә кергәннәрнең яшәячәк урыны бик тә җайлы һәм мәңге истирахат кылыр өчен күркәм җир булыр. Кыямәт көнендә болытлы күк урталай ярылыр. Аннан фәрештәләр гаскәре җиргә таба ургылыр. Ул көнне барлык милек, бары тик мәрхәмәтле ярлыкаучы Аллаһ Тәгаләнеке булыр. Кафирләр өчен ул көн бик тә хәтәр булыр. Мөхтәрәм җыр.
Siz Qur'oni Karimning Furqon surasining 21-ni olib 26-ga qadargi oyatlarin ham oshyoqtovlarini tinadingiz. Тапшыруларыбызны соңгы хәбәрләр белән дәвам итәбез. Газа сызыгында гуманитар кризис тирәнәя, Израильнең шик капкаларын тулысынча ябуы төбәктәге икмәк пешерү мишләренең эшчәнлеген туктатуына китерде. Газага иң төп ихтыяҗ булган азык-төлекләрнең керүе киртәләнү булай да кытлык эчендә булган Фәләстин халкын тагын да зур ачлык янавына дучар итте. Халык бик шикле күләмдә пешерелгән икмәкне алу өчен сәгатьләр буе чиратта тора. Кеше хукуклары оешмалары Израильнең ачлыкны корал буларак куллануын белдерә. Олар Газага азык-төлек һәм гуманитар ярдәм кертүнең белә турып киртәләнүен, моның халыкара хукукка каршы килүен ассызыклый. АКШның федераль хөкем чыгаручысы, Фәләстин яклы активист һәм илдә даими яшәү рөхсәтенә ия Мәхмүд Хәлилнең атна ахырында сак астына алынуыннан соң депортацияләнүен вакытлыча киртәләде. Ул Хәлилнең киләсе белдерүгә кадәр илдән җибәрелә алмаячагы турында карар чыгарды һәм шәршәмбе көнгә утырыш билгеләде. Активистның Луизианада сак астына алыну процессы ил күләмендә зур ризасызлык тудырды. Бу нисбәттән Нью-Йорк һәм Вашингтонда масса күләм протестлар оештырылды. Илбашы Дональд Трамп кулга алуны мактады һәм мондый изоляцияләүләрнең дәвам итәчәген белдерде. Колумбия университеты халыкара мөнәсәбәтләр факультеты магистратурасын төгәлләгән Хәлилнең моңа кадәр активистлык белән бәйле бернинди гаепләүгә дучар калмавы әйтелде. Сүрия ПКК террорчы оешмасының дәвамчысы булган ЕПГ СДГ белән ил күләмендә утны туктатуны игълан итүче һәм җир бөтенлеген раслаучы килешү имзалады. Бу хакта Сүриянең илбашы аппараты җиткерде. Документ Төньяк Көнчыгыш төбәкләренең дәүләт оешмаларына интеграцияләнүен күзаллый һәм бүленүне кире кага. Моннан тыш килешү барлык сүриялеләр өчен сәяси катнашуны гарантияле, көрт ватандашлык хакларын таный, шикләр, нефть чыганаклары һәм аэропортлар шикелле әһәмиятле активларны контролен дәүләткә бирә. Болгария хөкүмәте Кара диңгездә күршесе булган Русияне иленең милли иминлеге нисбәтеннән иң зур янау дип игълан итте. Хөкүмәт яңа саклану стратегиясе документын раслады. Анда Болгариянең НАТО коллектив саклануга бәйле һәм Европа берлегенең уртак иминлек сәясәте кысаларында эш итәчәге белдерелә. Хөкүмәт стратегиянең кирәк булса үзгәртелә һәм кабат төзелә алуын җиткерде. АКШ башы Дональд Трамп кызыга торган Гренландиядә бүген сайлаулар уза. Дөньядагы иң зур утрауда 57 мең кеше тавыш бирәчәк. Алар парламентның 31 яңа депутатын һәм яңа хөкүмәтне билгели. Даниянең автоном төбәге булган Гренландия 1979 елдан башлап үз идарәсен сайлый, тик тышкы сәясәт һәм саклануда Копенгагенга бәйле. Утрау Төньяк кутупта стратегик урынга ия, шуңа АКШ һәм башка глобаль көчләрнең максатында. Гренландиядә миллиардларча баррель нефть ятмалары һәм кыйммәтле казылма байлыклар бар. Анда литий һәм графит шикелле 34 сирәк элементның 25-е теркәлгән. Türkiye авазы долкыннарында соңгы хәбәрләр тыңлыйсыз. Конго Демократик Җөмһүриятендә булган көймә һәлакәтендә 25 кешенең гомере өзелде, күбесе футболчы. Көймә Ква елгасында әйләнеп каплана. Рәсми белдерүгә караганда, һәлакәт команда матчтан кайтышлый була һәм күз күременең начар булуыннан килеп чыккан дип фаразлана. Анда кимендә 30 кеше коткарыла. Конгода көймәләрнең шиктән тыш күп кеше утырту аркасында үлем белән төгәлләнүче һәлакәтләр еш була. Мексиканың Оахака төбәгендә юлчы автобусының авуы нәтиҗәсендә 18 кешенең гомере өзелде, 29-ы яраланды. Җирле губернаторы яраланучыларның икесенең бик авыр хәлдә булуын белдерә. Автобус башкала Мехикодан кузгала, ул дәүләт башлыгы Клаудия Шайнбауның якшәмбе көнне оештырган митингында катнашкан бер төркемне утырткан була. Гватемаладагы Фуэго янартауы янды. Ул дөньядагы иң актив вулканнарның берсе. Янартау шартлаганнан соң төбәктән беренче этапта 1000гә якын кешене эвакуациялиләр. Вәкаләтләр тагын 30 мең кешене Фуэгодан ераклаштырырга кирәк була алуы турында әйтә. Саклык ниятеннән бик күп мәктәптә укулар туктатыла, кайбер юлларда хәрәкәт ябыла. Фуэго янартауында ахыргы тапкыр 2018 елда зур шартлау булды. Анда 215 кешенең гомере өзелде.
Климат үзгәрүнең җир орбитасында ясалма иярченнәр өчен кулланылучы мәйданның кимүенә китерә алуы билгеле булды. Америка Кушма Штатларында тикшеренүчеләр шундый нәтиҗәгә килде. Анда хисапланганча, күмер, нефть һәм газ яндыру нәтиҗәсендә барлыкка килүче глобаль җылыну дәвам иткән саен, түбән җир орбитасындагы иярченнәр өчен кулланылучы мәйдан углерод белән пычрануга бәйле буларак бу гасыр ахырына кадәр 60-82% тирәсе кимергә мөмкин. X социаль медиа платформасы зур үзеклекләргә дучар булды һәм меңнәрчә кеше ирешү проблемалары турында белдерде. Ширкәтнең хуҗасы Илон Маск зур күләмле киберһөҗүмгә дучар булуларын, моның координацияле төркем яисә бер дәүләт тарафыннан тормышка ашырылган була алуын әйтте. Хисапларга караганда, үзеклек иң югары дәрәҗәдә 40 мең кулланучыга тәэсир итә. 1 сәгатьтән артык дәвам иткән проблема бигрәк тә АКШның яр буе төбәкләрендә көчле сизелә. 2023 елның мартында да охшаш вакыйга булган иде. Ул чакта платформада бәйләнешләр, аккаунтка керү һәм фото, видео йөкләү үзеклекләр кичерде. Бу соңгы хәбәрләр иде. Татарстан хәбәрләре. Татарстандагы һәм татар дөньясындагы кайбер вакыйгаларга кыскача күзәтү. Ярчаллы шәһәрендә ашыгыч ярдәм хастаханәсенә танылган кардиохирург милләттәшебез Ренат Акчурин исемен бирергә ниятлиләр. Абруйлы табиб, СССР һәм Русия дәүләт премияләре лауреаты. Аны чит илләрдә дә кан тамырлары һәм кардиохирургия өлкәләрендә уникаль юнәлешләрне үстергән галим буларак беләләр. Ренат Акчурин дистәләгән еллар буе Татарстан белән тыгыз элемтәләрен өзмәде. Ул 2024 елның 6 октябрендә 78 яшендә вафат булды. Казанда ел укытучысы бәйгесенә йомгак ясалды. Бүләкләү тантанасы ратуша бинасында узды. Конкурсның төп җиңүчесе Казанның Идел буе районы 129 номерлы мәктәбенең информатика укытучысы Ерлан Аймаганбетов. Башка номинацияләрдә дә җиңүчеләр ачыкланды. Аларга бүләкләрне Татарстан мәгариф министры Илсур Хадиуллин һәм Казан мэры Илсур Метшин тапшырды. Татарстанда татар мәкаме дип аталучы манера белән Коръән уку роликлары әзерләнде. Әлеге проектны миллиард татар редакциясе белән Коръән хафизлар әзерләү үзәге, Русия Ислам университеты һәм Китап радиосы бергә башкарды. Роликларда барлыгы 10 сүрә һәм Әл-Бакара, Аятул Курси сүрәсенең кайбер аятләре, шулай ук Рамазан ае турында аятлар укыла. Аларны миллиард татар басмасының Telegram каналында һәм социаль шелтәрләрендә табарга мөмкин. Татар мәкаме белән Коръән уку Казандагы дини уку йортларында да яңадан торгызыла. Әлеге юнәлешне өйрәтүчеләрдән берсе Габдрәшит Хәсрәт Фаизов әйтүенчә, бу традицияне кире кайтару бик мөһим. Гамәлдә күргәнебезчә, Коръән укыганда яки татар мәкаме белән азан әйткәндә кешеләр буларны яхшырак кабул итә, ди хәзрәт. 14-16 май көннәрендә Казан Экспо халыкара күргәзмәләр үзәгендә Хәләл Экспо 2025 чарасы узачак. Бу инвестиция һәм аскырма проектлар күргәзмәсе була. Ул катнашучыларга үз товар һәм хезмәтләрен тәкъдим итәргә, төрле илләрдән килгән эшкуарлар, инвесторлар һәм хакимият органнары вәкилләре белән эшлекле элемтәләрне җайга салырга мөмкинлек бирә. Анда 80-нән артык илнең катнашуы бу вакыйганы үз мөмкинлекләре кысаларында уникаль дип санарга мөмкинлек бирә, ди Татарстан инвестицион үсеш агентлыгы җитәкчесе Талия Миңнуллина.
Анталиядагы Татарстан мәдәнияте җәмгыяте шәһәр көне бәйрәмендә катнашты. Әлеге чара 1207 елның 5 мартында Аталия, хәзерге Анталия порт шәһәренең сәлҗүклеләр тарафыннан яулап алынуы җәһәтеннән уздырыла. Бәйрәмне каланың данлыклы Ататürk исемендәге мәдәният үзәгендә оештыралар. Ул бинаның фойесында милли күргәзмә белән ачыла, аннары концертлар залында дәвам итә. Анда илһам төрки-татар сәнгать төркеме сәхнәгә чыга. Узган елда да Анталиядә яшәүче милләттәшләребез әлеге бәйрәмдә чыгыш ясап, тамашачыларның мәхәббәтен яулаган иде. Тапшырны әзерләгәндә Интертат электрон газеты, Татар-информ мәгълүмат агентлыгы, Татарстан рәисенең рәсми порталы һәм башка рәсми чыганаклардан файдаланылды. Татарстан хәбәрләре. Bir tilde dünya haberleri trtworld.com adresinde. Bularını bilesizmi?
Hürmetli tыңлаучылар, бурынгы Афродизиас шәһәрен танылган төрек фотографы Ара Гүләрнең очраклы рәвештә табуын беләйдегезме? 1958 елда журналист булган Ара Гүләр бер вазифасы сәяхәтендә юлын югалта. Ял итәргә туктаган авылда тарихи баганалар, һәйкәлләр күрә һәм буларны төшерә башлый. Ара Гүләр төшергән бу фоторәсемнәр дөньядагы иң мөһим медиа оешмасы һәм ЮНЕСКОның игътибарын җәлеп итә. Гүләрнең эшләре һәм дөнья матбугатының вакыйгага кызыксыну күрсәтүе белән бу тарихи калдыкларның безнең эрага кадәр 5нче гасырда корылган Афродизиас борынгы каланыкы булуы аңлашыла. Афродизиас борынгы шәһәре Көнбатыш Анадолуда Айдынның Караджасу районында Гейре авылы янында урнашкан. Афродизиас мәхәббәт һәм матурлык алиһәсе булган Афродитага багышланып төзелгән һәм Афродитаның урыны дигән мәгънәдә. Рим чорында Афродита гыйбадәтханәсе белән таныла, бик үскән шәһәр була. Ара Гүләр борынгы шәһәрне тапканнан соң 1960 еллар башыннан бирле археолог профессор доктор Кенан Тәфик Эримнең шәхси керүшләре белән Афродизиаста казулар һәм тикшеренү эшләре башладыла. Кенан Тәфик Эрим Нью-Йорк университетында классик шәр профессорлыгы һәм Афродизиас казулары рәисе вазифаларын үлгәнче, ягъни 1990 елга кадәр дәвам иттерә. Эрим сәяхәт, язма һәм чыгышлары белән Афродизиасның бар дөньяга танылуына һәм казулар өчен финансның тәэмин ителүенә дә зур өлеш кертә. Борынгы шәһәрнең гыйбадәтханәсе, мунча һәм агорасы, стадион, 8000 кешелек театры, Рим, Византия чорлары арасында ясалган баганалар, Акрополь, Адеон бүгенге көнгә кадәр сакланып калган корылмалар. Дөньяның иң мөһим борынгы корылмалары арасында күрсәтелүче хәрабәләр урынының иң яхшы сакланган корылмаларыннан берсе шәһәрнең төньягында урнашкан 270 метр озынлыктагы һәм 30 000 урынлы стадион. Казуларда табылган әсәрләр урын алган Афродизиас музеенда Рим, Византия һәм Исламның беренче чор әсәрләре бар. 2004 елда белгечләрдән торучы жюри тарафыннан иң яхшы 10 борынгы шәһәр исемлегендә урын алган Афродизиас каласы ЮНЕСКОның бөтен дөнья мирасы исемлегенә 2017 елда кертелде. Буларны беләсезме? Мөхтәрәм тыңлаучылар, Төркия Аваз радиосының татар телендәге тапшырулары шушының белән ахырына якынлашты. Безнең программа һәр көн Төркия һәм Казан вакыты белән көндезге сәгать 2дә 19 метрлы кыска дулкынның 15360 кГц яшьлыгыннан, Түрксат 3 һәм Түрксат 4A яршины белән 3w.trdinle.com интернет адресы аша һәм кесә телефоннарының TRT Dinle тыңлы кушымтасыннан Вот С радио каналыннан тапшырыла. Әлегә без сезнең белән саубуллашабыз. Эфирда киләсе очрашуларга кадәр исән-имин булыгыз.